Изгелекне җирдә ятмый диләр. Изге эшләр кылыйк, җәмәгать. Һәр кешенең йөрәгендә булсын михрибанлык, дуслык һәм шәфкать. Тамчылардан бит күл җыела, бердәм булсак, күчәр тавы да. Авырлыкта калмыйк ялгыз гына, барда тигез Раббым каршында. Газиз Аллам, сакла безне берүк, иң күтәрмәс явыз ширләрдән, дөнья малы берни тормый, аермасын Раббым сихәттән. Бер кемгә дә гомер юлларында кагылмасын язмыш җилләре, нурлар сибеп баккан күзебезне капламасын кайгы яшьләре. Ирак торсын борчу сагышлары, урап узсын михнәт хәсрәте. Ярдәм кулы бераз суза алса, меңе белән кайтыр әҗре. Җылы сүз бит җан азыгы диләр. Юанышка мохтаҗ күңелләр, сынауларны узсак бергәләшеп, ямьле булыр безнең яшәүләр.